Чираттагы кытлау хаты Ерак Подольск шәһәренә үчә. Бүген безнең яраткан балакайыбыз, оныгым Гүзәлия Фатиховна Кидряева үзенең матур туган көнен каршылый. Дип язалар Сызрань шәһәреннән әтисе Фатих Кыямович, әнисе Халима Анваровна Файзуллиннар, әбисе Минзифа апа. Бәхетле кешегә Аллаһ Тәгалә кызлар бүләк итәдиләр. Безне ул икеләтә бәхетле итеп, ике күз нурыбыз, Фәния һәм Гүзәлия безне тудырды. Алар икесе дә инде гаиләләрен корып, безне тагын кызларга баетып, 3 оныгыбызны, Наргиза, Альмира һәм Алиночкабызны тудылар. Тик бүген төп сүз Гүзәлия без турында барыр. Гүзәлия ул безнең кичкенә төпчек кызыбыз. Бала чактан ук ул назлырак, ягымлырак булып үсте. Мәктәпне тәмамлап ул медицина училищесына укырга кирде. Аны уңышлы тәмамлап, үз һөнәре буенча хезмәт итте. Мәскәү шәһәренең олы дәрәҗәле булган госпиталендә эшләп, ул хезмәттәшләре арасында хөрмәт казанды. Аңа без шиксез сокланып, горурланып яшибез. Киявебез Рәис белән гаилә корып, тату гына, матур гына гаилә булып яшәп киләләр алар. Оныгыбыз Алиночкага үрнәк әти-әни булып мәхәббәтләрен өләшәләр. Гүзәлиябез үзебездән еракта яшәгәнгә күрә, без аны гел сагынып яшибез. Кунакка кайтуларын зур бер бәйрәм сыман көтеп торабыз. Безнең өебезнең ямле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән якты йөзле кызыбыз. Яз айында килгән туган көн бәйрәмен котлы булсын. Сиңа без иксез-шиксез шатлык, бәхет, бар эшләреңдә дә уңышлар телибез. Гаиләңдә мәхәббәт һәм хөрмәт тантана итсен. Кызым, бүген синең туган көнең. Ул көн гаиләбезгә шатлык өстәде. Ак биләүдә яткан вакытыңда бигрәк алсу иде йөзләрең. Бүген инде зифа буйлы, матур, гомереңнең асыл чаклары. Дәртле ташкын кебек ярсу, матур үтсен синең язларың. Гүзәлиябез, Рәис белән икәү бигрәкләр дә матур яшисез. Диңгезләрдә йөзгән аккошлардай, шөкер Аллам, яшәп яшнисез. Күз тимәсен бер күзегезгә, без телибез ихлас бәхетләр. Тик бәхетле кешеләргә генә кирәк булмый алтын тәхетләр. Бер көчеп та алыр идек сине, үбер идек алсу битеңнән. Бигрәк ерак балакаем үзең, шуңа яшьләр ага күземнән. Кабул ит син бездән бүләк итеп, матур җырлар балам бәйрәмгә. Барлык изге теләкләрне төрдек, без әлеге матур бәйләмгә. Кадерле Гүзәлия Фатиховна, Сызрань шәһәреннән сезгә иң кайнар сәламнар белән бергә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булып яшәгез. Şingine hazır yaşayım, bizni sevgen kadirlim mini. Turmuşum ağırlığı sizilmi, balam kelüle bulsam inim. Tuğan kendin balam tebrik etem, yılmayıp karışsın sen mina. Baylar yüreğimni alıp birem, eğer o kirek bulsa sina. Tuğan kendin balam tebrik etem, yılmayıp karışsın sen mina. Baylar yüreğimni alıp birem, eğer o kirek bulsa sina.
чыккан чакта ызатасың, Кулыңны шебеклеп каласың. Шул чак күзләремә яшьләр тула, Син дә аны ахры аңлыйсың. Туган көнең балам, тәбрик итәм, Елмаеп карыйсың син миңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Кемдә нидер яңалык эшлисең, шатланып туймыймын елмайсаң. Ходай бирсен сиңа ак бәхетләр, тормышым бизәгем син балам. Туган көнең балам, тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Кайнар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Туган көнең балам, тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Кайнар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Кайнар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Әгәр ул кирәк булса сиңа. Әгәр ул кирәк булса сиңа. Туган көнең балам, тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Кайнар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Чираттагы котлау хатыбыз шулай ук Гүзәлия Фатиховна Кидряевага юллана. Бу юлы аны яраткан тормыш иптәше Рәис Хайдарович, кызы Алиночка, Кузнецк шәһәреннән кайнанасы Рәисә Ахметовна һәм кайын энесе Рушан Хайдарович та ихластан котлыйлар. Зәңгәр күккә карадым, 9 йылдыз санадым. Зәңгәр күктә синнән якты йылдыз таба алмадым. Күк йөзендә янган йылдызларның иң нурлысы була бер генә. Таң йылдызы кебек юлларыма яшәү яме биргән син генә. Сөекле хатыным, гомереңнең дә йылдызлардай якты, яз сулышыдай дәртле, кояшлы, аяз күкле, нурлы булуын теләп калам. Яратканым минем, сине күргәч мин аңладым, син ул минем бәхетем, күңелем түрендәге мәңгелек мәхәббәтем. Синең өчен мин туганмын җиргә, язмыш шулай алдан яраткан. Салкын көннәремне җылытырга син дә минем өчен бит туган. Язгы җилләр иркәлиләр сине, күңелеңнән чыксын сагышын. Шәшкәләргә җаным сине тиңлим, ак кошкаем минем язмышым. Әнкәй, яратам мин синең көлүеңне, синең шат чагыңны яратам. Әйтерсеңлә син елмайган чакта алсуланып җәйге таң ата. Йылдызыбыз, сөеклебез безнең, син безнең өчен иң якын кеше. Син безнең терәк, син безнең теләк, бәхетебез өчен син генә кирәк. Зәңгәр күктә яз кояшы кебек, торчы газиз кешебез, гөр елмаеп, көлеп. Яшьлек бит ул безнең гомер язы, яшигәле шуның кадерен белеп. Кадерле без, бүген синең туган көнең ягымлы киленебез. Без сиңа саулык, сәламәтлек, ак бәхетләр телибез. Тормыш юлың гүзәл җырларга тиң булсын. Синең күңелең гүзәлиябез яктылык, яхшылык белән тулган. Син олыны олы, кешене кеше итеп күрә беләсең. Һәр вакыт шундый булып кал. Якты, матур киләчәк, изге эшләр генә юлдаш булсын. Иманың, тәүфигың белән гомер итәргә язсын бер Аллам. Яшь гомерләр кабатланмый, бәйрәмнәр кабатлансын. Яшьлектәге канатлы чак
жаннарда канат калсын. Жаннарда канат калсын да давыллар ярып барсын. Гомерләрнең һәрбер көне бәхеткә алып барсын. Туган көнең белән гүзәлиябез, көләч булсын йөзләрең, бакчадагы гөлләр кебек ямьле үтсен көннәрең. Güzeliye, сөйекле ирең рәиснең янәшәсендә, балаңның иң кадерле әнисе булып, саулыкта, иминлектә озын гомер кичерергә язсын. Алдагы җыр аларның бүләге итеп, сезгә юллана, рәхим итеп тыңла әле. Матурларını min tapmadım, tapalmadım. Dürüsrəgi min onlarını izləb də qaramadım. Güzəllər ol mənləgəndə mində mən yürək tügel. Min aşanım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Güzeller ol mənləgəndə mində mən yürək tügel. Min aşanım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Qoyşaq suyu davulları olsalar da bitirib, dünyanın barma turların bulmuş seyip bitirim. Güzeller ol mənləgəndə mində mən yürək tügel. Min aşanım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Hər kimning öz maturi bit, hər kimning öz güzəli. Senin güzəlligingə də yürək köşkə tüzəli. Güzəllər ol mənləgəndə mində mən yürək tügel. Min aşanım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Güzeller ol mənləgəndə mində mən yürək tügel. Min aşanım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Min aşanım sindən başqa bir kimdə kirək tügel. Bir kimdə kirək tügel. Kadirli Güzeliye Fatihовна Kidrayeva, hazır sizning üçün qutlov so'zlari Sızrın shaharidan Aminovlar gailasi, opag'iz Feniye, jiznagiz Fail, ham yaratgan singillarigiz Nargiza ham Almirishkadan yangirar. Bizning Güzeliye gailabizning ko'rki, yuz oqligi, dilar olar sizning haqda. Singilibizning ishki jililigi tishqi maturligina teng. Biz onun saf ko'ngilini, yilmayışan yüzüne, tıynaklığına, her biri bizge ihtibarlı buluğuna sıklanabız. Kadirli singilim, nişik tiz vakit ötken. Әлі кешегіне кебек biz болашақта ойнап күліп йөрдек. Бүгін ise her кайсыбызның үз гаиләсе бар инде.
үз мәшәкатьләре. Әмма мин беләм, тагын әле бик күп еллар үтсә дә, без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Чын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз. Зәңгәр күктә канат кага сыерчыклар, тургайлар. Кышка аппак юрганыннан арына болын тургайлар. Кар шәшәгә оңырзая калка бизәп урман келәмен. Яз уянган матур чорда котлыйбыз синең туган көнең. Бәхет балкый бүген синең көләч йөзеңдә. Җыелганга туганнарың табын түренә. Ген шәшәләргә күмелсен барыр юлларың. Кайгы, хәсрәтсез үтсеннәр гомер юлларың. Матур, шибәр, акыллы туганыбыз, сеңелебез, апабыз, гүзәлиябез. Без сиңа туган көнеңдә, киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын. Гел елмаеп яшә. Гел елмаеп торсын кояш синең гомер юлыңда. Бүләк иткән чәчәкләребез мәңге шимәс кулыңда. Чәчәкләрдән сибелә, бөркелә яз сулышы, язның хуш исе. Күзләреңдә синең язлар төсе. Күңелләрдә язның саф хисе. Шундый яз сулышы тулы теләкләргә, җылы котлауларга кушып, сиңа гүзәлия, чираттагы җырны да бүләк итәбез. Туган көнең котлы булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңел